Исәмісіз қайырлы кеш, сіздің білен Рузель Мингалимов, эфирда яңалықтар шығарылышы. Бүгінгі төп темаларға алға таба. Бүгін элекке хукук сакчыларына карата суд төгәлләнде. Зур күләмдә наркотиклар белән тотылган хезмәткәрләргә хөкем карарын Ләйсән Ханова тыңлады. Транспортлар чыннан да шыплап туламы? Наил Магдиев трамвай һәм газельләрдә йөрү шартларын өйрәнде. Шолда яшәүче 3 ветеран Казан Кремленә чакырылу. Иртәгә башкалада Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов бөек ватан сугышы ветераннары белән очраша. Тантанада катнашучылар исемлегендә шәһәрдәшләребез Евдокия Степанова, Михаил Утробин һәм Иван Алексеев. Алар тыл хезмәтчәннәре. Президент ветераннарга бөек ватан сугышында җиңүгә 70 ел тулу уңаеннан юбилей медальләре тапшырачак. 3 жылга якын гомерләрен решетка артында үткәрәчәкләр. Шәһәр судында элекке хукук сакчыларына карата хөкем карары чыгарылды. Эчке эшләр идарәсенең наркотикларның законсыз әйләнешенә каршы көрәш бүлегендә эшләгән шәһәрдәшләр зур күләмдә наркотиклар саклау һәм вазифаларын явыз ниятте файдалану матдәләре буенча гаепләнде. Суд залыннан хәбәрчебез Ләйсән Ханова репортажы. Алексей Амосов, Марат Дунаев, Федор Адамов һәм Ренат Галиев өчен бүген соңгы суд утырышы. Аларның эше аерым тәртиптә каралды. Эчке эшләр идарәсенең элекке хезмәткәрләрен зур күләмдә наркотиклар саклаган, хезмәт урыныннан явыз ниятте файдаланган өчен хөкем иттеләр. ФСБ хезмәткәрләре аларны ярты ел элек тоткарлады. Бүген инде алар суд каршында соңгы сүзләрен әйтә. Хорошо, суд будет справедливым. А так, содеянно раскаиваются, люди признают полностью. Хөкемдар 20 минутлык тәнәфес игълан итте. Прокуратура гаепләнүчләрне 3 елдан 4 елга кадәр иректән мәхрүм итүне сорый. Адвокатлар исә шартлы рәвештә хөкем ителү мөмкинлеге турында әйтә. Тиешле вакыт узуга суд яны эшкә киреште. По предварительному сговору между собой совместно совершили в городе Набережных Челнах незаконные операции с наркотическими средствами в крупном размере. Суд элекке хукук сакчыларының үз гаепләрен тулысынча тануларын, хезмәт урыннарының яхшы характеристиканы, кичкенә балалары өлкән яшьтәге әти-әниләре булуны исәпкә алды. Дунаев, Амосов, Адамов 2 елда 9 айга, Галиев исә 2 ел ярымга ирекләреннән мәхрүм ителде. Аларны суд залында кулга алдылар. Имеете право подавать замечания на протокол суда. Бүген суд утырышына килгән шәһәрдәшләр исә хөкем карарыннан риза түгел. Аларның балаларын, ирләрен һәм туганнарын әлеге хезмәткәрләр кулга алуда катнашкан. Настоящий цирк был. Мында буларда аларның самый главный преступление мында даже следовать итмәгәннәр. Алар алдан кирип обыск не буенча, обыск хәйләсе буенча инде обыск ясаган булып, кешеләргә, яшь малайларга шундый большое количество наркотиклар подбрасывать итеп. Также они подкинули моему мужу. Алар минем иремә дә махсус рәвештә наркотиклар ташладылар. Ул бу эш белән бөтенләй шөгыльләнмәй иде. Ата-аналарыбыз юк, 2 яшьлек балабыз бар. Хәзер туганнарда, дусларда яшибез. Хәтта балага ашарга алырга да мөмкинлегем юк. Иремне 8 елга утырттылар. Бүгенге приговор белән мин риза түгел. Минем абыйга бирделәр 11 ел, а аларга почему-то 2 генә ел. Это вообще несправедливо. Ну, будем добиваться, ходить. Суд карарын кире карату өчен 10 көн вакыт бар. Яклаучы як хәзер нәкъ шуның белән шөгыльләнәчәген белдерде. Ләйсән Ханова, Максим Орлов, яңалыклар. Хукук сакчылары шәһәрдәшебезнең гомерен саклап калды. Кичә 32дә 2 йортында яшәүчеләр полициягә янгын турында хәбәр итә. Уныңга коткаручылар килеп җиткәнче, полиция прапорщигы Данияр Исхаков һәм өлкән сержант Рамил Исмагыйлов янгын эченнән ир-атны алып чыга. Аңа беренче ярдәм күрсәттеләр һәм геройлар белән безнең иҗат төркеме бүген очрашып кайтты. Хукук сакчылары янгын вакытында шәһәрдәшебезнең гомерен саклап калды. 32нче комплекстагы 4 бүлмәле фатирда ут чыга. Прапорщик Данияр Исхаков һәм өлкән сержант Рамил Исмагыйлов урынга беренчеләрдән булып килеп җитә. Мы зашли вдвоем вот с Рамилем. Без Рамил белән фатирга кердек. Иң түрдәге йокы бүлмәсендә төтен газына гуланган ир-ат ята иде. Аны тиз генә подъездга алып чыктык. Ашыгыч ярдәм машинасы килеп җиткәнче хукук сакчылары ир-атка беренче ярдәм күрсәтә. Вытащили вот, подлогу взяли, вытащили. Вот так сломили, и мы с Рамилем дальше зашли. Хәзер ир-ат ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсендә. Аның хәле тотрыклы. Ә инде безнең геройлар йокысыз үткән төнгә карамастан иртәдән үк эш урынында. Ләйсән Ханова, Гөлназ Хасанова, Максим Орлов, яңалыклар.
Башқарма комитет жетекшісі Наил Мәгдиев ішке жәмәғәт транспортында барды. Ол шулай рәвішлі трамвай һәм газелләрдә йөрү шартларын үйрәнде. Шәһәрдәшләр һәрдаим газелләрдән зарлана. Шикаятьләрнең урынлымы икәнен Наил Мәгдиев белән бергә безнең иҗат төркемендә күреп кайтты. Иртәнге 8-нче ярты җәмәгать транспорты шыплап тулы. Башкарма комитеты җитәкчесе Наил Мәгдиев та басып барды. Шулай да шәһәрдәшләр зарланмый, трамвайларны газельләрдән үстен күрә. 8 часов уже не уедешь. Допустим, пойдешь в гости куда-нибудь. И просторно. И все, и просторно, да, и замечательно. Тепло. А как насчет автобусов? Мы сейчас не ездим на автобусе. Наил Мәгдиев шәһәрдәшләргә киләчәктә трамвай линияләренең арттырылачагын вәгъдә итте. Чаллыда моның өчен бөтен шартлар да бар. Для города. Шәһәр өчен трамвай уңайлы транспорт, без аннан файдаланырга тиеш. Трамвай экология ягыннан яхшы, аның тизлеге дә автобусныкына караганда зуррак. Автобусларда кысан булуны башкарма комитеты җитәкчесе үзе дә тикшереп карады. Үзәк районның йомгаклау җыелышында шәһәрдәшебез Илгизәр Маликов аңа җәмәгать транспортында йөреп карарга тәкъдим иткән иде. Хәзер кеше 17 сум түләп утырган. Бу автобуслар вообще юк, булар бу син булган көндә генә бүген бу. А мен әйтмейше килдем. Бирләр барса bir кеше белсә, бөтен исегә. Трамвайдан айырмалы буларак газельдә басып барырлыкта урын юк иде. Безнең иҗат төркемендә газель ишегеннән ары уза алмады. Актив шәһәрдәшебез Илгизәр Маликов әйтүенчә, бу гадәти хәл, әмма бер мәртәбә йөреп кенә шәһәрдәге чын хәлне аңлап булмый. Киләчәктә пенсионер Наил Мәгдиев белән Зәвап бистәсендә йөрүче маршрут транспортында тикшермәкче. Без утырганга гына монда утыртмадылар хәзер кешеләрне. Свободно барабыз. Кеше проходта юк. Узып китә. Остановкада пенсионерлар токтап торса, автобус токтамый. Это уже исключено. Все. Күрсәттең кагазыңны. Я пенсионер, мана проездной у меня дип. Все. Вы нас надоели. Бunda, конечно, эшләргә кирәк инде күбрәк. Башкарма комитеты җитәкчесе эшенә соңга калмады. Мэриягә җәмәгать транспортында вакытында барып җитте. Наил Мәгдиев әйтүенчә, 2015 елда шәһәрдә муниципаль автотранспорт предприятиесе булдырылырга тиеш. Хәзер хезмәткәрләр табу, зур автобуслар кайтару мәсьәләсе хәл ителә. Гүзәл Шихапова, Андрей Рачеев, яңалыклар. Сіз шәһәр җитәкчесенә нинди маршрутларны тикшерергә тәкъдим итәр идегез? Чаллы ТВ телеканалының рәсми сайтында һәм ВКонтакте социаль челтәрендә без шундый сораштыру уздырабыз. Анда катнашучылар Чулман проспектында 6 һәм 15 маршрутларда йөрүчеләрне тикшерергә тәкъдим итә. Кемдер газельләрдә урыннар булмауга зарлана, икенче берәүләрне йөртүчеләрнең дөрфалыгы борчый. Икенче санлы маршрутта йөрүчеләр транспортның иске булуыннан зарлана. Сораштыру дәвам итә. Безнең сайт һәм ВКонтактедагы рәсми төркемебез аша сез дә үзегезнең фикерләрегезне җиткерә аласыз. Юл транспорт хәрәкәтләренә һәркем очрарга мөмкин, бигрәк тә кышкы вакытта. Иминлек өчен машиналар йөртүчеләр һәм инспекторлар гына түгел, юл хезмәткәрләре дә җаваплы. Бозлавык, чистартылмаган юллар еш кына хәрәкәтләргә сәбәп була. Быел автомобиль юллары предприятиесенә 50 яңа техника кайтарылды. Хәзер юлчылар карамагында 300 машина бар. Ләкин шулай да хәл ителмәгән проблемалар кала бирә. Тиешсез урында калдырылган машиналар юлларны кардан чистартырга комачаулый. Бүген бу автомобиль юллары предприятиесенең иң зур проблемасы. Хәтта юлны чистартачаклары турында алдан хәбәр итүнең дә файдасы юк. Бары тик инспекторларны һәм эвакуаторны күргәч кенә машина йөртүчеләрнең намуслары уяна. Эвакуация өчен күп вакыт китә, эш тагы да катылана. Юл билгеләре урнаштыру турында тәкъдим иткән идек инде, әмма бусы да ахыргача хәл ителмәгән. Бу машина йөртүчеләрнең культурасы белән бәйле. Еш кына күпләр юлдагы билгеләргә игътибар итүне кирәк дип тә тапмый. Культура она не сразу до людей доходит. Культура тиз генә формалаша алмый. 5 ел элек машина йөртүчеләрне җәүле кичүләрендә туктарга өйрәтә башладык. Ул чакта да зарланучылар күп булды. Хәзер өйрәнделәр бит. Проблеманы һава шартлары гына китереп чыгармый. Быел гына да 2 җитди юл һәлакәте теркәлде. Автомобильләр юл читендә калдырылган машиналарга бәрелде. Икесендә дә кешеләр үлде. Шәһәрдәге тагын бер зур проблема маршрут автобусларын йөртүчеләргә культура җитмәү. Газель йөртүчеләр акча артыннан куып, пассажирлар һәм юлдагы башка йөртүчеләр иминлеге турында уйларга да оныта. Нәтиҗәдә һәлакәт. Проблеманы хәл итү максатыннан хәзер шәһәрдә муниципаль транспорт паркы булдыру турында сүз бара. Ләйсән Ханова, Руслан Ахунов, яңалыклар. Реклама бик тиз узар, безнең телеканалда калыгыз. Курчак театрында әтиләр көне, аларны бирдә 22 февраль көнне балалары белән бергә көтәләр. Курчак театры әтиләргә нинди күчтәнәч әзерли, Ләйсән Ханова ачыклады.
Газета «Пенсионер» в Татарстане. Все о пенсиях. Консультации юристов, советы народной целительницы. Полная телепрограмма. Спрашивайте в киосках. Уважаемые жильцы, управляющая компания «Паритет» напоминает, что своевременная оплата жилищно-коммунальных услуг – это залог качественного обслуживания жилого фонда, бесперебойное получение воды, тепла и электричества, чистота в подъездах и уборка улиц. Живите без долгов и с комфортом. А я лечусь Мавитом. Курс лечения провел, купил и не пожалел. Лечебное действие Мавита обеспечивают 3 фактора одновременно. Магнитное поле, вибромассаж и тепло. Праздничная акция. Приобретайте Мавит по выгодным ценам с 16 по 27 февраля в аптеках Милфарм и Ихлас. 5 март Яршаллы шәһәре Сара Садыков исемендәге концертлар залында Казан егетләре концерты. Кыскасы шәп булачак. Рәхим итегез. 6+. Сеть АЗС Куски поздравляет всех мужчин с Днем Защитника Отечества. Желаем вам силы и мужества, выносливости и решительности, удачи и любви. Пусть карьера продвигается, а доходы приумножаются. Сеть АЗС Куски всегда с вами. Hikmetli 23 sаны. 23 fevral Vatanni saqlovchilar kuni onlayndan ko'ngil yana beygi g'anita. 23 sanini izlaymiz. Agar sizga 23 yosh, siz 23 kunda dunyoga kelgansiz. Xotiringizning nomeri 23. 23 kunda nikoh rasmiylashtirgan bo'lsangiz yoki bu san bilan bog'liq boshqa istalikli voqealaringiz bo'lsa, Ko'ngil radiosining VKontakte sotsial shirkatidagi turkumina buni dalillab foto atingiz. Selfilar 22 fevralga qadar qabul etiladi. To'g'ri ma'lumot ko'ngilradio.ru saytida. Aksiyaning partneri shaxsiy Shmakar Habibulina Газовик Жилоту Узягин тaqdim etadi. Магазин «Газовик» предлагает широкий выбор газовых и электрических плит, встраиваемой техники, кухонных вытяжек различных моделей и цветов на любой вкус и кошелек, а также отопительные котлы, газовые счетчики и многое другое. Телефон 44 86 09. Яңалқар чаралышын дәвам итәбез. Сезнең белән эфирда Рузил Мингалимов. Шол ТВ телеканалы цифрлы режимда эшли. Хәзер барлык тапшыруларыбыз да югары сыйфатлы булып эфирга чыга. Заманча телевизорлар цифрлы форматта яхшырак күрсәтелә. Ә инде зәңгәр экраннары цифрлы форматка көйләнмәгән тамашачылар өчен без чыбыклы режимда эшләүне дә дәвам итәбез. Яңа режимга күчү өчен телекомпания хезмәткәрләре тарафыннан зур эш башкарылды. Bizning telekompaniya tarafidan kerakli texnologiyalar, kerakli joylanmalar olindi, ham biz ularni endi o'rnashtirdik. Ya'ni bugungi kunda bizning shahardoshlar yuqori darajadagi, yaxshi sifatli sifrovoy formatda bizning topshiriqlarni, новостini, yangiliklarni ham qolgan bizning topshiriqlarimizni rohatlanib qaray oladi. Иртәге шәһәрдә авыл хуҗалыгы продукцияләре ярминкәләре узачак. Алар 2 урында Сорман трактында һәм Яңа шәһәрнең Галиәскәр Камал бульварында оештырыла. Анда Гәрҗә, Актаныш, Тукай, Менделеевск, Зей һәм башка районнардан килүче фермерлар һәм оешмалар катнаша. Сәүдә иртәнге 8-дә башланып, көндезге сәгать 3-кә кадәр дәвам итәчәк. Курчак театры әтиләр көне игълан итә. 22 февральдә аларны биредә балалары белән бергә көтәләр. Курчак театрында ватанны саклаучы көнен үзенчәлекле итеп билгеләп үтәчәкләр. Уен һәм бәйгеләр, спектакль барысы да гаилә башлыклары өчен. Так, для начала мы разрезаем ленточки. То есть все одинакового размера для того, чтобы уже их потом вдеть вот в эти медальки. Курчак театрында бәйрәмгә инде 2 атнайлык әзерләнә башлаганнар. 22 февральдә балалары белән театрга киләчәк әтиләрне менә шундый медальләр көтә. Өстәвенә алар өчен билетлар да бушлай булачак. Бар тик балалар өчен генә түләргә туры килә. Медальләрне хезмәткәрләр үз куллары белән әзерли. Для каждого папы мы подготовили медальки. Һәр әтигә без медаль әзерләдек. Алар аның уеннарына киячәк. Һәр спектакль алдыннан уен программасы да оештырыла. Әтиләр уеннарда катнашачак. Бәйге нәтиҗәләре буенча аларга призлар да әзерләдек. Значит, 2 папы, у них 2 сына. Сыновей я в театре не нашел. Артистлар инде бүген үк репетиция ясый. Уен бәйгеләрдә әтиләр балалары белән бергә катнаша. Алар кадак та кагачак, кызларның чәчләрен үрү осталыгын да күрсәтәчәк. Артистлар әтиләргә Батыр Куян турындагы спектакльне күрсәтергә җыена. Там главный герой это папа.
Анда төп герой әти, куян гаиләсе башлыгы. Сюжет нигезендә аның үзенең куркуын җиңү темасы ята. Төрле маҗаралардан соң ул барыбер гаиләсен якларга өйрәнә. Бу спектакль әтиләр көне өчен бик актуаль. 22 февральдә Бирдә үк рәсемнәр бәйгесе дә үтәчәк. Минем әтим иң яхшысы дип аталган әлеге бәйгедә катнашу хукукы һәркемгә бирелә. Җиңү мөмкинлеге дә һәркем өчен бар. Ләйсән Ханова, Максим Орлов, Яңалыклар. Туган көннәрен 6 мартка кадәр бәйрәм итүчеләр Пятница каналыннан менә дигән бүләк ала. Акция 4 көн дәвам итә. Бәйгедә катнашу өчен 50-66 кыска номерына Пятница сүзен язырга, аннан соң буш урын калдырып, туган көненең датасын күрсәтергә һәм хат юлларга гына кирәк. Акциядә 500-гә якын шәһәрдәшебез катнашты. 40 кешенең һәр беренчесе ресторанга сертификат, ә 20-нче һәм 40-нчы хат ияләре үзенчәлекле торт белән бүләкләнә. Безнең телекомпания тамашачыларны котлый башлады инде. Мин тордым саат 1-дә һәм смс-каны җибәргән идем. Мин бик шатландым. Урамда салкын, аяклар туңа. Алтын мирас тапшыруы сезнең өчен җылы итекләр әзерләде. Алып баручы Илсия Валиуллина белән Идел Урал хәйрия фонды җитәкчесе Рәхит Әбделманов сыйфатлы киез итекләр турында сөйләшә. Яңалыклар чыгарылышыннан соң карарга онытмагыз. Безнең телеканалда калыгыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүмат иде. Мин Рузил Мингалимов белән саулашам. Киләсе очрашуларга кадәр.